Bizde konakta tübekni iğrenüşe tarihçi İrik Bikkinin. Biz onun bilen online rəvişte engeme kırırız. İrik Efendi, Esselamu Aleyküm. Aleyküm esselam. Biz bugün Burtaslar hakkında söyleşiriz. Burtaslar ol nindi halk, Burtas ol nindi devlet. Burtas deb aytsang, hatta Tatar tarixini yaxshi bilgan kishilar de uyga qala. Eshitganim bor, ammo kimlar alar? Qaysi ayta bu mukshalarning qabilasi, qaysi ayta bulgarlarning birilishi, Madyar, Venger, Chivash deb aytuvchilar bor. Bizning Mordoviyada muksha tarixchilari Burtaslar ol muksha qabilasi deb hatta kitaplar da çıkardılar. Makaleler, balalar için ekiyetler de yazdılar. Ama ko'pchilik bilgiçler Burtaslarni Orta Aziyadan kelgan Türkiy kabile deb sanıyorlar. Bunu baştan o Kazan tarixchilari yakladı. Ramziya apa Muhammedova hem Alfred abi Halikov. Alar Burtaslarni Mişer Tatarlarının birinci babaları deb yazaydı. İrik Efendi, emine bu yönelişini galimlerden tağı kimler yürene? So'nggi yıllarda Burtas teması bilen en köp şekillenuvchi tarixchi deb Penza qalasında yaşavchi Gennadiy Nikolaevich Belarubkinni tanırga kerak. Ul tarix fanlari doktori, professor, arxeolog, o'zi tumushi bilan Kazandan, tanilgan Tatar arxeologi Alfred Halikovning o'quvchisi ham davomchisi. Professor Belarubkin uzoq yillar bo'yi Burtas, Bulgar, mukshilar bilan baylangan qazilma ishlari olib bora. Onun bir ko'p arxeologik tabishlari bor. Penza өлkəsinin tarixi boyunca oku kitaplarında, filmlarda Burtaslar teması şakti zor orun ala. Penza'nın en zor sport sarayına da Burtasi degan isim koştular. Kıskaça aytsak, Burtas kabilesi 5-6 asırlarda Orta Aziyadan İdel yılgası yanına kile. Burtaslar hazırgi Volgograd'dan alıp hazırgi Sızringa kadar İdel yılgasının iki yagına oturalar. Nikolarmında kile. Sunun kıymeti anlaşılayındı. Emine tağın ne için nekmine şu urunu sayla balalar? Çünkü mında Beyik İfek yolunun tenyak tarmağı uza hem Burtaslar bu kervan yolundan köp fayda alalar. Alar bu yolunun İdel'den alıp Kiev'ka kadar bulgan erişin saklap, andagı kervan saraylarını tekmin iterler, kervanlarını saklıyorlar. Ul vakitte Bulgarlar eli Azov dengizi yanında bular. 551 yılda Avrupa hem Asya'nın big zor yerlerinde Beyik Türkiy kaganat barlıkka kili. Ken batışta ol Kırım utrağından uza, ken çıkışta hazırgi Koreya yerlerine jite. 50 yıldan soň bu Beyik Türkiy kaganat ikiga ayrıla. Ken çıkış kaganat hem ken batış kaganat. Bizning yerler ken batış kaganatda. Uzakta ötmey taga 30 yıldan soň ken batış kaganat özü de bir neçe devletke ayrıla. Azov dengizi yanında ornaşkan Bulgarlar 632 yılda Kubrat Han jetekçiliginde Beyik Bulgar elini tiziler. İdel, Don hem Tenyak Kafkaz yerlerinde yaşayan Hazarlar özlerinin Hazar kaganatını bulduralar. Emine şu kaganatta, yani Hazarlar kaganatında nindi jirler bulgan? Big zor yerler mında bula. Bizning Burtas kabilesi yaşayan yerlerde şul kaganatta bula. İdel boyu, hazırgi Penza, Saratov, Tambov ülkeleri yerleri, hatta hazırgi Ukrayna'nın şakti berilişi köp yerler Hazarlar kulunda bula. Şu vakitlarda Uzak Avrupa'dan mında bir terkem kişi kile. Hem niçiktir Burtaslarının yolbaşçılarına evrile. Bu kişiler hazırgi Çehya tiresinden kile. Bunun turunda arxiv dokumentları da yok, arxeologik kazılmalar da bunu körsetmey. Ama bunu hazır zor tezlik bilen üsetirgan fen körsete. Tarihi genetika, DNK analizler. 15-16 asır dokumentlarından bilgili bulgan Temen, Temnikov, Murzalar knezleri, alarının köpçiligi nek şul Uzak Avrupa'dan kelüçeler nesilinden. Alar J2B gaplagruppasından bulgan Murzalar, familyaları. Akbulatov, Akjigitov, Akçurin, Bibarsov, Bagdanov, Dashkin, Deberdeyev, Devletkildeyev, Galatkazin, Yengalıçev, Yenikeyev, Kaşayev, Kilkeyev, Kulikeyev, Kudashov, Kudyakov,
Мамин, Муратов, Ненюков, Рамеев, Сухов, Тенишев, Тарпищев, Утешев һәм тагы башка фамилиялы мурзалар. Менә фамилияләрне санап үттегез бик матур иттереп, инде ханнарга да күчеп шуны сорыйсы килә. Кубрат хан үлгәч, бөек Булгарны нинди язмыш көтә? Әйе, Кубрат хан үлгәч, Азов диңгезе янындагы бөек Булгар иле таркала. Анда яшәгән кабиләләрнең берләре көнбатышка китә, хәзерге Италия һәм Болгария җирләренә, башкалары хазарларга. Таралгач инде аңлашыла ки, төрле юнәлештә 4 ягын кыйбла дигән мәкалне искә төшереп әйтсәк, инде төрле якка сибеләләр таралган дәүләт вәкилләре. Менә ничек Идел һәм Кама елгалары янына Болгар дәүләт вәкилләре килеп эләгә? 7 гасырның икенче яртысында бер зур төркем булгарлар, Хазар астында яшәүче булгарлар, Идел һәм Кама елгалары кушылган җиргә китә. Идел елгасының сул ягына күченгәч, булгарлар монда яшәгән буртасларны кысрыклый башлаган булырга кирәк. Чөнки буртаслар тулысынча Иделнең уң ягына күчә. Гарәп фарсы чыганаклары күрсәтә, Хазарлар белән булгарлар арасында буртас җирләре була. Хазар башкаласы Итилдән буртас җирләренә 20 кин, буртас җирләре аша тагы 15 кин, һәм булгар җирләре башлана диелгән борынгы язуларда. Шулай буртаслар һәм булгарлар башка халыклар белән бергә Хазар каганатында 300 елдан артык яши. Булгарлар белән буртасларның араларында әллә ни дуслык булмый, булгарлар кичәя баргач, буртасларның берилеше Сура елгасының югары агымында яшәгән мукшылар белән бергә Мукшы һәм Цна елгалары бассейннарына елыша, һәм Ака елгасына кадәр җитәләр. Сез инде булгарлар белән буртасларның да мөнәсәбәтен әйтеп үттегез. Монда бит инде Иделдә, Кама җирләрендә уң якка, сул якка бүленделәр, дусара булмыйлар. Хазар каганаты җирләре нинди язмышта була? Хазар каганатына килсәк, ул 10 гасыр ахырында җимерелә. Булгарлар да, буртаслар да үзләренең бәйсез дәүләтләре белән яши башлый. Хәзерге Пенза өлкәсе җирендә археологлар тарафыннан буртасларның 150дән артык авыллары, калалары табылды инде. Буртасларның башчысы Бәк титулы йөртә. Урысча ул князь була. Шул Бәк Буртас каласында утыра. Бу хәзерге Пенза өлкәсенең Городище район үзәге янындагы Юловское шәһәрчеге була. Әмма тиздән булгарлар буртасларга каршы сугыш ача, берничә ел сугыш дәвам итә һәм буртаслар җиңелә. Алар Булгар иленә буйсына, ясак түли башлый. Булгар сәүдәгәрләре Буртас илендә иркен рәвештә сәүдә итә башлый. Моны археология бик яхшы күрсәтә. Ирек әфәнде, сез Ормитал төбәкне өйрәнәсез, әлеге әңгәмә өчен рәхмәт яусын. Сез инде Мордовиядә яшәүче милләттәшебез һәм шул җирлекләрдә булган тарихка сез битараф түгел. Сезнең әле киләчәктә Кыпчаклар, Чингис хан турында да әзерләгән мәгълүматларыгыз бик күп, кызыклы мәгълүматларыгыз. Алар хакында инде без киләсе очрашуда бәйнә-бәйнә сезнең белән әңгәмә кырырбыз. Бүгенгә сезнең белән рөхсәт итсәгез саубулашып торабыз. Исән-имин булыгыз. Мордовиядәге милләттәшләребезгә күп сәламнар. Яхшы, рәхмәт, сау булыгыз. Исән сау булыгыз.